Татарстанның Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Ул мәктәпнең икенче директоры буларак мәгариф үсешенә бәйле бетергесез өлеш керткән кеше. Беренче лицейда Фатих Каюмов истәлегенә багышланган очрашу узды. Күз яшьләре, җылы кочаклашулар һәм изге теләкләр, әлбәттә, мәктәп белән хушлашу бәйрәме ничек узды? Котышкыч фаҗига, яшүсмер бийеклектән егылып хәлак була. Котышкыч фаҗига, беренче Бистә микрорайонында мәктәп укучысы хәлак булган. Шаһидлар сүзләренчә, бала биек каттан егылып төшкән. Хәзер фаҗигале вакыйганың шартлары ачыклана. Бийеклектән егылып төшкәч, 14 яшьлек яшүсмер хәлак була. Күршеләре малайның Тельман урамындагы 51-нче йортта яшәү турында сөйләделәр. Әмма бәла яшәгән йортта түгел, Сөлейманова урамындагы 22-нче йортта була. Мондый йортларда янгын сөндерү баскычына керү ачык, шуңа күрә монда теләсә кайсы бала бер киртәсез керә ала. Бирдә баскычлар юк, алар урынына арматура, балконнар ябылмаган. Хәзер фаҗига буенча тикшерү комитеты тарафыннан тикшерү эшләре үткәрелә. Ул бийек ватан сугышында катнаша, тыныч тормышта партия органнарында эшли. Шулай да ветеранны әлмәтлеләр беренче урта мәктәп директоры буларак беләләр. Сүз Фатих Каюмов турында бара. 16 майда аңа 100 яшь тулган булыр иде. Аның хөрмәтенә лицейда истәлекле очрашу узды. Аны легендар укытучы дип атыйлар. Элекке фронтовик Фатих Каюмов гомеренең 28 елын беренче мәктәпкә багышлый. Луиза Закировнаны ул үзе эшкә чакырган була. Фатих Каюмович шундый акыллы, ярдәмчел, бик итәгатьле, тактлы җитәкче иде. Фатих Каюмов мәктәп директоры буларак талантлы Мирза Тахиров традицияларын дәвам итә һәм пенсияга чыккач эшләрен Әлфис Хуҗинга тапшыра. Бу педагогларның барысы да мәктәп тарихында зур эз калдырган шәхесләр. У нас возникла возможность и потребность. Бездә бу зур мәктәптә тупланган байлыкларны саклап калу мөмкинлеге һәм ихтыяҗы туды. Һәм безнең директорлар безнең горурлыгыбыз, байлыгыбыз һәм бәхетебез. Шәшкә Гимаевна беренче мәктәпкә Фатих Каюмов тәкъдиме буенча рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып килә. Ул аны яшь чагыннан ук хәтерли. Мне довелось. Миңа аның кулыннан җитлеккәнлек аттестатын алырга туры килде. Кызы Флора Каюмова әти-әнисе һәм әтисенең холкы турында сөйләде. Юбилей уңаеннан лицей каршындагы музейга бүләк тә ясады. Он никогда не повышал голос. Ул бер кайчанда тавышын күтәрмәде, бер кайчанда кычкырмады, тәрбияләмәде. Ул соңгы елларда бик каты авырды. Хәзер лицей талантлы җитәкчеләр буыннары традицияләрен дәвам итә. Әлмәтнең 52 мәктәбендә соңгы кыңгырау чыңлады. Быел 800-дән артык 11-нче сыйныф укучысы мәктәп тормышы белән хушлаша. 9-нчы сыйныф укучыларына сайлау ясарга кирәк. Мәктәптә калыргамы, әллә хәзер үк һөнәр үзләштерергәме? Иртәнге сәгать 10-да бөтен шәһәр буенча чыгарылыш сыйныф укучыларының соңгы линейкалары башланды. 12-нче мәктәп коридорында бәйрәм рухы хөкем сөрә. Сәхнәгә чыккан 11-нче сыйныф укучылары хушлашу вальсын бийләр. Бүген 47 11-нче сыйныф укучысы һәм 9-нчы сыйныфтан 88 кеше өчен соңгы кыңгырау чыңлады. 2023 елда без 11-нче сыйныф укучыларын күбрәк чыгардык. Без ул вакытта 30 кешедән торган 2 сыйныф җыйган идек. Пусть эта наша маленькая частичка нашего сердца принесет вам хоть чуть-чуть радости и пользы. Башка мәктәпләрдә дә бәйрәм тантанасы бик җылы һәм дулкынландыргыч рухта үтте. Быел 21-нче мәктәп коллективы хәйрия эшендә катнашты. Бирдә шәһәрнең слэдж хоккей буенча җыелма командасы капкачысы Ислам Зиннуровны реабилитацияләү өчен акча җыйдылар. 62 мең сум адресатка тапшырылды һәм тагын 80-гә якын кирәк. Ярдәм итәргә теләүчеләр хәйриячеләргә мөрәҗәгать итә ала, моның өчен экрандагы номер буенча шалтыратырга кирәк. Исламның әнисе Гүзәл битараф булмаганнарга рәхмәт сүзләрен җиткерә. Благодарность руководству школы, дай 5. Мәктәп җитәкчелегенә, укытучыларга, балаларга, ата-аналарга улымны реабилитацияләү өчен акча җыйганнары өчен рәхмәт. Аларга нык сәламәтлек телим, юлларында бары тик яхшы кешеләр генә очрасын. Быел Әлмәт районында 3000-нән артык чыгарылыш сыйныф укучысы, аларның күпчелеге 9-нчы сыйныф тәмамлаган яшүсмерләр. 800-дән артык 11-нче сыйныф укучысы узган атна ахырында бердәм дәүләт имтиханы тапшыра башлады. Азнакай районы мәктәпләрендә дә чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Быел районда 11-нче сыйныфны 187 һәм 9-нчы сыйныфны 700 укучы тәмамлый. Мәктәпләрдә район җитәкчеләре катнашында узган тантаналы чараларны безнең хезмәттәшләребез дә күреп кайтты.
Быел гимназиядә 9-нчы сыйныфны 43 укучы, 11-нче сыйныфны 11 укучы тәмамлый. Азат Шайхетдинов музыка мәктәбен кызыл аттестат белән тәмамлаган. Исәбе имтиханнарны уңышлы тапшырып медицина юнәлешеннән китү. Минем өчен бу көн бик җаваплы, чөнки минем соңгы кыңгырау. Минем өчен алда минем экзаменнар, имтиханнар, аларны аладыса яхшы билгегә тапшырып, югары балларга тапшырып, югары уку йортына кирип, укуымны таләп кылам үземә. Һәм укытучыларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә, алар безгә бик күп белем бирделәр. Муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин гимназиянең һәрчак алдынгылар сафында баруы һәм зур уңышларга ирешүен билгеләп узды. Быел инде безнең Аллага шөкер бик яхшы нәтиҗәләр, медалистларыбыз да елдан-ел артып килә. Быел менә 40тан артык үзебезнең медалистыбыз бар. Олимпиадада җиңүчеләребез, призерларыбыз 131, узган елда 77 иде. Бу инде зур хезмәт балаларыбызның, укытучыларыбызның, әти-әниләребезнең. Укучылар әти-әниләргә, укытучыларга рәхмәт сүзләрен җиткереп, күңелле чыгышларын бүләк иттеләр. Соңгы кыңгырау бәйрәме изге теләкләр, рәхмәт сүзләренә бай булды. Сабирҗанов Райханның әнисе булам, 9-нчы сыйныф укучысы. Быел инде менә мәктәпне тәмамлыйбыз. Аларга инде тәүге имтиханнарны исән-сау аерып чыгарга язсын. Бер үк инде үз кешеләренә ышансыннар. Борчылмыйча куйган максатларына ишергә язсын һәрбер балага да. Мен инде балаларга киләчәктә зур уңышлар телим, имтиханнарны яхшы билгеләрне генә бирсеннәр һәм теләгән уку йортларына укырга кирсеннәр. Зур уңышлар аларга. Быел минем укучыларым, чыгарылыр сыйныф укучылары, аларны чын күңелдән шушы бәйрәмнәре белән котлыйм. Аларга алдагы көннәрендә уңышлар, экзаменнарында уңышлар телим, бәхетле булсыннар, ак юллар балалар. Әйе, ак юллар сезгә, чыгарылыш сыйныф укучылары. Күптән түгел генә шәһәрдә 7 яшьлек кызны эзләделәр. Социаль челтәрләрдә баланың билгеләре басылды. Тиздән табылган исән дигән хәбәр пәйда булды. 25 майда халыкара югалган балалар көне билгеләп үтелде. Лиза Алерт эзләү коткару отряды каникул алдыннан мәктәп укучылары белән әңгәмәләр үткәрә. Югалмас өчен нәрсә эшләргә һәм инде югалган очракта үзеңне ничек тотарга? Самое главное, нужно донести до детей, что если потерялся, стой на месте. Иң мөһиме балаларга югалган очракта бер урында торырга кирәклеге турында җиткерү зарур. Әти-әниеңне мөстәкыйль рәвештә эзләп, йөгереп йөрергә кирәкми. Туктарга, тынычланырга һәм әти-әниеңне көтәргә кирәк. Гомумән без балага алдан әйтергә киңәш итәбез. Әгәр ул югалса, халык арасыннан чыгарга кирәк. Алдан ук бала белән ниндидер ориентир билгеләп куярга кирәк. Югалган очракта шунда очрашырбыз дип. Татарстан буенча узган елда бала югалу турында 194 гариза килгән. Икесе хәлак булган, 7се расланмаган. Бер баланы эзлиләр. Калган 184 бала исән һәм туганнарына тапшырылган. Узган ел 1000-нән артык Әлмәт студенты ял итү урынына зур проектларда катнашуны сайлады. Россия студентлары яшьләргә Росатомда балык промыслында эш тәкъдим итә. Шулай ук бортпроводниклар ролендә ил географиясын өйрәнергә дә була. Яшь профессионаллар Калининградтан алып Камчаткага кадәр булып кайта алалар. Хезмәт базарында иң актив уенчы ире сәнәгатьчеләр, алар эш урыннарының иң киң исемлеген генә түгел, яңа гына эшли башлаган белгечкә тулы хезмәт хакы түләргә дә әзер. Россия студентлар отрядлары белгечләре булачак хезмәткәрләр белән әңгәмә үткәрәләр. Очрашу барышында студентларны хезмәт шартлары белән таныштыралар һәм барлык кызыксындырган сорауларга җавап бирәләр. 6-нчы җәйге хезмәт семестры атна уртасында ачылды. Җыелганнарны узган сезондагы казанышлары өчен бүләкләделәр һәм хезмәт турнысына юллама бирделәр. Көньяк-көнчыгыш студентларының гомуми саны 12,000-нән артык кеше. Потенциаль эш бирүченең булачак эшчеләргә карата дәгъвалары булмасын өчен соңгылары имтиханнар тапшыра. Әлмәт политехник техникум студентлары уку йорты бусагасыннан чыкмыйча гына тикшерү үтә ала. Быел Татарстанда яшь табигатьне саклаучы пилот проекты старт алды. Зәй районында 2 мәктәпнең бу юнәлештә зур эшләнмәләре бар. Һәм алар бу тематика белән инде күп еллар шөгыльләнәләр. Проект кысаларында алар өчен карамалы аучылык хуҗалыгында акция белән экскурсия оештырылды.
Зәй районындагы Карамалы аучылык хуҗалыгында урнашкан базада шын бүрегә кагылып карарга, аюны берничә сантиметр ераклыктан күрергә, табигатькә шул кадәр якын килергә мөмкин. Экологик акция кысаларында 1 һәм 5 Зәй мәктәпләре укучылары бирегә ял итү максатыннан түгел, әшен экологлар һәм табигатны саклаучылар буларак килделәр. Зәй районы быел яшь табигатны саклаучы дип исемләнгән пилот проектында катнашучылар рәтендә. Һәм бу очраклы түгел, бу мәктәпләрдә әлеге юнәлеш буенча зур һәм күп еллык эш алып барыла. Балалар өчен танышу әңгәмәсе оештырылды. Анда аларга табигатны саклауның мөһимлеге һәм районда экологик эшнең ничек куелуы турында сөйләделәр. Акциядә катнашучыларның һәрберсе урманда шыршы үсентесе утыртты. Вот с таких саженцев вырастают вот такие леса. Вот елки, вы видите, да? Вот они, елки. Проект кысаларында эш уку елы дәвамында алып барыла, балаларны урман җәнлекләрен ашатуга җәлеп итү планлаштырыла. Шулай ук су объектларына экскурсия да булачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.